Башкалабызның ишек алларын сөкләндерү быел да дәвам итә. Татарстан президентының безнең ишек алды программасын гамәлгә ашыруның икенче этабы башланды. Шәһәр муниципаль предприятиеләренең бюджеты шикле булуга карамастан, планлаштырылган эшләр ахырына җиткерелә. Моның өчен өстәмә 500 миллион сум акча бирелде. Мы давно уже ждем. Нам здесь хотелось детскую площадку, чтобы хорошая была. Ну и дороги. Дороги у нас в ужасном состоянии. Җимерелгән юллар, тротуарлар, парковка урыны, балалар мәйданчыклары. Казанның Батыршин урамындагы йортларда яшәүчеләрне барыннан да бигрәк борчый торган проблемалар шулар. Машины не заезжали вот на тротуар. Ходить невозможно, вот поставят, обходим, то глядишь, шибут. Бу ишек алды эш йортны берләштерә. Җәен биргә төзелеш техникасы кертелә, төзекләндерү башлана. Йорт яны территориясе республиканың ишек алларын төзекләндерү программасына керде. Беренчел проект килештерелгән, икенче этапта яшәүчеләр белән фикер алышу бара. Очень ждем. Очень. Это будет невероятная просто радость, если сделают. Татарстанда федераль һәм республика программаларын гамәлгә ашыру дәвам итә. Бу хакта Рөстәм Миннеханов узган шимбәдә булган традицион республика киңәшмәсендә тагын бер кат искәртте. Аларга безнең ишек алды президент программасы да керә. Аңа быел Казанда өстәмә акчалар бирелә. Программа «Наш двор». Шәһәр муниципаль предприятиеләренең бюджеты шикле булуга карамастан, кирәкле эш тулы күләмдә алып барыла. Әйтик, 2022 елда безнең ишек алды программасына бирелгән 2 миллиард сумга президент күрсәтмәсе буенча өстәмә рәвештә 500 миллион сум акча өстәлде. Хәзер республика программасының яңа этабы әзерләнә. Казанда гына да 2021 елда 430 йорт яны территориясе ремонтланды. Быел кайсыларын яңарталар? Моны двор.татар сайты аша белергә мөмкин. 5 ел эчендә 7000гә якын ишек алды төзекләндерелә. Ания Гыйбадуллина, Александр Шмагин, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.